Табиғат сақшылары Қазанда экологик яз республика акциясында актив катнашучыларны бүләкләделәр. Быел Татарстанда 2 айлыкта 755 меңнән артык кеше катнашкан. Алар активистлар, укучылар, табиғат чисталыгына битараф булмаган гади кешеләр. Кайберәүләре территорияләрне сөкләндерүдә бөтен гаиләләре белән катнашты. Яшел зоналарда яшеллек саклансын өчен, аларны шүпләмәскә яки шүпле вакытында җыеп алырга кирәк. 2 ай дәвамында Татарстанда экологик яз акциясе барды. Быелгы төзекләндерү мәләрендә 750 меңнән артык кеше катнашкан. Ул кем катнашырга мероприятиеләрдә, кем үзе гаиләсе белән чыга, кем дуслары белән чыга, урамны чистарта, елгаларда тәртип сала, урманнарны чистарта. Ул безнең халык. Татарстанның халкы, аның белән без гурланабыз, безнең халкыбыз шундый бар. Дисәң, ул кем шундый табигатка отношениесе бар, шул именно кешеләргә дә шундый яхшы матур отношение дип саныйм. Экологик акциядә катнашуның матур үрнәген Кама тамагындагы күп балалы Шәйхәйдаровлар гаиләсе күрсәтте. Гаилә эмәләрдә актив катнашып кына калмый, 11 ел дәвамында агачлар утыртып, туган якны гөлбакча иткән. Антоновка авылы янындагы калкулыкта 100 гектар җирдә алар утырткан агачлар шаулап үсә. 100 гектар тирәсе җирдә 50 мең тирәсе агач утырттык. Үзебез генә түгел, безнең дуслар белән кемдер Казаннан, кемдер Мәскәүдән, бездә урман утыртуда катнашты чит ил студентлары. Без утыртабыз төрле чокыр урынында. Анда урманчылар техника белән керә алмый. Без анда көрәк белән казыйбыз, утыртабыз, үзебез үсентекләрне алабыз. Питомниклардан үзебез үстерәбез. Күп балалы гаиләне иң яхшы экологик гаилә номинациясендә бүләкләделәр. Сделали историю не только для своих, это на самом деле историю для своих правнуков даже. Иң яхшы балалар бакчасы, мәктәп, предприятие, массив күләм мәгълүмат чараларында зурладылар. Экологик теманы яктыртуда актив эшләгән өчен безнең телерадиокомпаниядә бүләксез калмады. 2 айлык тәмамланса да, республикада экологик акцияләрнең иң кызган чагы гына әле. Экология ил күләм проекты буенча солыкларны, яр буйларын чистарту дәвам итә. Татарстан экология өлкәсендә узган елгы эш нәтиҗәләре буенча илдә беренче урында. Киләчәк максат та табигатьне саклауда актив эшләү. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.